Күптән түгел полиция Кыш бабайы кар кызы авыр гаиләләрдә яшәүче балалар янында кунакта булды. Җирлегебездә шундый 15 гаилә бар. Аларда 33 бала тәрбияләнә. 10 ел дәвам итүче акция инде матур традициягә әйләнде. Татарстан Эчке эшләр министрлыгының быелгы елның 15 декабрендә кабул ителгән 856 әмере буенча 16 декабрьдән 2016 елның 5 январына кадәр районыбыз җирлегендә полиция Кыш бабайы акциясе игълан ителде. Акциянең төп максаты авыр гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларны кайгырту, аларның яшәешенә бәйрәм рухы өстәү. Бүгенге көндә балык булмаганнар инспекциясендә исәптә торучы 7 яшь үсмергә һәм шулай ук 15 авыр гаиләләрдә тәрбияләнүче 26 баланың өендә булып, полиция Кыш бабайы һәм кар кызы яңа ел бүләкләре өләшәчәк. Район полиция бүлегендә эшләүче хезмәткәрләр үзләре акча җыеп, яңа ел күчтәнечләре тутыра. Акциянең төп максаты аз керемле гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга ярдәм итү. Алга авылында яшәүче Степановлар гаиләсендә дә Кыш бабай кар кызы булды. Мин Алга авылында яшим. Минем исемем Людмила була. Минем 5 балам бар. 4-се уку мәктәбендә, монсысына яшьтә 6 ай булды. Полиция Кыш бабайы киләме сезгә килгәнде бармы? Ел сайын киләләр, бик рәхмәтле аларга. Ел сайын киләләр, бүләкләрен алып киләләр балаларга. Кирәкле гамәл дип саныйсызмы моны? Кирәкле. Көтеп торалармы инде? Көтәләр. Ел сайын. Аз керемле гаиләләрдә яшәүче балалар һәр авылда диярлек бар. Үзәк бистәсендә яшәүче Ольга Узелкова бүгенге көндә 3 бала тәрбияли. 2 улыма кызыма полиция Кыш бабайы кар кызы бәйрәм рухы өстәде. Ел сайын безгә кунакка килгәннәр өчен без аларга рәхмәтле диде ул. Меня зовут Узелкова Ольга Сергеевна. Я мать троих детей несовершеннолетних. Старшему 6 год, младший 2 год. Среднему 3 года будет. Они очень ждали этого праздника, наступающего Нового года. Ждали очень полицейского Деда Мороза вместе с Снегурочкой. Очень сильно ждали. В общем, спасибо им за такую организацию, то, что они посещают нас каждый год, дарят им подарки. Әлеге акцияны матур традициягә әйләндергәннәр өчен полиция бүлеге хезмәткәрләренә бик күп гаиләләр рәхмәтле булып калды. Илмира Әхмәтҗанова, Ирек Сафин, Диас Касимов, Теләче телевидениесе.